Яңасы каналында халқыбызның яратқан тапшыруы жырлыйық әлі. Әйдәгіз дуслар бергәле. Жырлыйық әлі. Саулармысыз, мөхтәрәм милләттәшләр, һәммәгезгә дә сихәтле яллар теләп, без башлыйбыз. Һәм инде әлбәттә без бүген җырлыйбыз. Аларны да түгел рәхәтләнеп, күңел ачабыз, ял итәбез. Бүген бездә бәйрәм, бүген бездә җырлыйк әле. Әссәламу алейкум, җыр, моң сөйеше, татар халкы. Бездән сезгә ялкынлы кайнар сәлам. Апалар, әниләр, әбиләр, дәвәниләр, сеңелләр, җиңгиләр, кайнаналар. Яраткан чошчылар, кадерле чошчылар дип әйтеп куйым әле. Әлбәттә, иҗат төркемебез исеменнән барыгызны да халыкара хатын-кызлар көне белән чын күңелдән тәбриклисебез килә. Гадәттә инде бу бәйрәмдә ир-егетләребез үзенең кадерле кешеләренә, сөйкеләренә чәчәк бәйләмнәре бүләк итәләр. Ә без сезне үзебезнең тапшыруыбыз аша матур җырларыбыз белән тәбрикләргә телибез. Бу бәйрәм киченә эләгергә теләүче егетләр шактый күпләр иде, әмма дә ләкин без иң-иңләрен сайлап тапшыруыбызга чакырдык. Менә алар әйдәгез әле. Танышып китик әлеге егетләр белән. Беренче уенчыбыз Илназ Бах. Сезнең алкышларыгыз. Бер-беребезне хуплыйбыз инде, хөрмәтле дуслар. Җанатарлар урынына да. Икенче уенчыбыз Илдар Шәрәпов. Илдар Шәрәпов. Өченче уенчыбыз Яткар Хабибуллин. Бу уенчыларыбызны инде тамашачылар белә. Егетләр, кәефләр ничек? Аллаһ шөкер әйбәт. Кызларга дигәндә инде. Шушы уен корал шикелле. Шалтырап тора. Калтыратырга дисәң Илназга куш инде. Уеныбызны башлап җибәргәнче сүзне тапшыруның баш мөхәрриренә Нәҗип Бәдретдиновка бирәбез. Рәхмәт Нәҗип абый. Әйе, безнең бу тапшыруыбыз шушы язның беренче бәйрәме 8 март уңаеннан төшерелә. Һәм шуны да әйтеп китәргә кирәк, безнең иҗат төркемендә гүзәл затларыбыз да бар, һәм без аларны котлап китмәсәк, бу бер дә дөрес булмас. Аларның икесе менә монда. Алып баручыбыз Алина берсе. Рәхмәт. Алинага квартира шикше. Скрипкачы Динә. Машина шикше. Һәм инде өченчесе безнең тапшыруыбызның режиссеры Гүзәл Шакирҗанова, ул инде үз урынында. Әйдәгез егетләр, кызларны котлап китик әле бергәләп. Менә бит. Бик зур рәхмәт. Николай абыебыз Гүзәлгә тапшырырга китте чәчәкләрен. Алыштырыгыз режиссерыбызга. Спасибо. Җәмәгать, уенчылар урында, музыкантлар уйнарга ашкынып торалар. Әйдәгез әле дуслар, үзебезчә матур итеп рәхәтләнеп Җырлыйк әле. Җырлыйбыз әлбәттә, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл ала. Димәк, уенның һәр өлешендә 30 балл алу мөмкинлеге бар. Гомумән алганда 90 балл алу мөмкинлеге бар. Бәлки кемгәдер насыйп булыр, кем белә бит. Беренче өлеш безнең Тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый безгә хатын-кыз исемнәре белән аталган халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Фақат төгәл исем яңгырага тиеш. Җавапның әзерлеген өстәлдәге музыка уен кораллары ярдәмендә белдерәбез. Кулга алабыз, уйнап карыйбыз. Илдар инде беренче тапкыр түгел. Шуңа Илназ да шулай әлбәттә. Менә шушылай иттереп җавапның әзерлеген белдерәбез дә көндәшләргә сиздермичә генә эштән генә әкрен генә җырлый искә төшерәбез. Төгәл исемен һәм җавап бирәбез. Аллага тапшырдык. Беренче өлешне башлыйбыз. Әйе. Тыңла
Игътибар белән тыңлыйбыз. Беренче өлеш, беренче сорау. Илназ. Nuriye. Әллә белмәсә дә җавап бирде инде дип уйлаган идем, белде, Аллага шөкер. Унда синеке. Тәбриклибез бар янәдән. Илназ гомергә ышанмас инде. Чыгып карый. Әйләндереп карамаган. Pek бәхетле булды Нурия. Сұрасағыз жырлыйдырек Алина деп. Эй, менә бит, Барлык рәхмәт. гүзәл затларыбыз үз исемен шушы исем урында дип кабул итсен дигән теләктә алга таба барабыз. Егетләр ох булдыралар. Илназ. Кара. Бу җырны беләм дип санау җиңел. Төгәл җавап бирү авыр булачак. Hafize Amirke. Шалтыратмадың бе? Шалтыратты. Нәрсәйді апайым мен инде кеше шалтыратып қойғаным. Шалтырады. Төгәл җавабы өчен Илназ бакка 10 балл, нәтиҗәдә 20 балл. Баба булды 20. Ardı yatan
5-нче көй. Evet. Aile Cemile diyen zaten. Молодец. İldar ezgine Soğuk jerinden oynayıp Kuşumtasına katlık küttüler de yigitler. Beşi süpürgeyi. Tügel cevapını elbette Yetkar abi bir de hem 10 balanıqı tebrikliyiz. Bu ne ben? Ey rahmet. Молодец. Ey. Çuprali rayonunda Zilna avlunda yaşavçı Baris Appavuş'un Cemile pasına jiberim hali. Bu Cemile'sine. her kimdiniz Cemilesi değil mi? Onların dostlar jırlıyız. Haydi Allah'tan söz. Ötürələr bular. Her kimnin Cemilesi uzun kendi. Рәхмәт егетләр, күтәренке кәефегез өчен. Шундый студиябызны балкытып торасыз малай. Шушындай дәртле нуктада безнең беренче өлешебез тиз арада үтеп тә киткән, димәк, инде парлак мизгел вакыты килеп җитте. Йолдызлы мизгел. Дөресен әйткәндә, әлеге артистлар белән таныштырып тору һич тә кирәкми. Аларны һәр татар белә, һичшиксез. Шуңа күрә без аларга үзләренең якыннарын тәбрикләү, котлау мөмкинлеге бирәбез. Шу урында һәм инде Илназ сиңа бер сорау. Гомумән 8 мартны гаиләдә үткәрәсезме сез? Ничек үткәрәсез? Güzel işli. Үткәрәбез, ул көнне мунча ягып куябыз обязательно. Güzel безнең ул мунча кирәк ярата. Озаклап мунча ягып куябыз, шуннан соң мин малайларны бөтенсен дә җыеп чыгып китәм. Гүзәлнең теге җыксы туйсын, үзенең настроениесе булсын дип инде. Аннары инде бөтенсез бергә бүләкләр белән кайтып чәбез менә шулай. Форсаттан файдаланып, әлбәттә чын күңелдән барча хатын-кызларны, барча гүзәл затларыбызны шушы күркәм бәйрәм халыкара хатын-кызлар бәйрәме белән котлыйсым килә. Әлбәттә, саулык, сәламәтлек һәр вакытта менә шулай шат күңелле, көләч йөзле, иң мөһиме сау, сәламәт булып калырга насыйп итсен сезгә. Озын гомер. Әнине дә бәйрәм белән, әни бәйрәм белән. Рәхмәт бик зур, Илназ. Амин, амин шулай булсын. Инде Илназ, хәзер синең бәхетеңне сынайбыз. Әйдә Аллаһ. Игътибарыңны экранга юнәл. Анда син төрле музыка уен кораллары күрерсең, җаныңа хуш килгәнне сайлап алып безгә әйт әле. Әйтәле. Мин менә теге гармонда уйнаган бар, фортепианода уйнаган бар. Скрипка белән саксофонда, конечно, ул хыял да булып калды. Әйдә бер теге ни? Бәрмә уен коралларын ачып карыйк әле. Аллаһ тапшыр. Барабан, бәрмә уен кораллары булды. Молодец. 10 бал, Кириллов Николай. Сиңа 10 балын җибәрә, нәтиҗәдә синең 30 бал. Тәбрикләгән җәмәгать. Астагфирулlah. Николай, без синең өчен шатланды. Мине кемдер узып китә хәзер. Parlak mizgel.
Çulpanı kalıqta taң gülsümünü uyata Gülsüm taңнан qırğa barıp Ay urağın uynata Gülsüm taңнан qırğa barıp Ay urağın uynata Bas eyde ümmü gülsüm idenler begilsin Basunda zur bəğitnin şarkıları görünsün Bas eyde ümmü gülsüm idenler begilsin Basunda zur bəğitnin şarkıları görünsün Bizning gülsüm berenişilikini birmey Yarışta da bizning gülsüm berenişilikini birmey Bas eyde ümmü gülsüm idenlerin begilsin Basunda zur bəğitnin şarkıları görünsün Bas eyde ümmü gülsüm idenlerin begilsin Basunda zur bəğitnin şarkıları görünsün Gülsüm utta, gülsüm şutta Yegit köngülünü yandıra Koyşağında, suyganında İşten hayran kaldıra Koyşağında, suyganında İşten hayran kaldıra Bas eyde ümmü gülsüm idenlerin begilsin Basunda zur bəğitnin şarkıları görünsün Bas eyde ümmü gülsüm idenlerin begilsin Basunda zur bəğitnin şarkıları görünsün Mine eyteler bit, ir yigitke 70 türlü hünerde az deyip. Mine şul eytim nek mine İlnazga turı kileydi dostlar. Uzi matur etip jırlıydı. Uzi sahnede ut oynatıp biydi. Rahmetken eytesi kilesine İlnaz. Gül şunday gadi bilip kal. İcatında oңышlar. Gailenge iminlik, tanışlık. Hem tozalıq, sağlık. Rahmet. Татарстанның от қазанған артисті Илназ Бақ. Тепкір артисті қаламында. Rahmet. Енді жаңағат біздің екіншілішке көшер вақытта келіп жеткендір. Екіншіліште біздің түп ойыншылар ойларға тиіс болар. Бұл үліште енді тыңылау керек болмас. Чүнки Ekranға айырым бір жырдан сөз тізме шығашақ. Сіз бұл сөз тізменің қойысы жырдан екенін аңлап алып түгел етіп, исімін әйтіп берерге тиіш боласыз. Демек, бұл үліште біздің жырның сөздерін яқшы білу керек. Кім жырларының сөздерін яқшы біле, шул жеңешек, әйдәгіз ойыныбызны башлайбыз. Екіншілішні башлайбыз, достлар. Ойлады. Ойла әлі. Бұл сөздер қойсы жырдан. İxtibar bilen qarıyız, uylıyız, uqıyız, hem tez arada cevap beremiz. Ey, Zarjaqay. Yok, korkup koydum. Mamaya vereyim duram. Bular. Bildim ben bunu. Şol jar. Eyde. Yılmay eli tağın, dünyanın şatışağın, benim de küresim kiler. İsmini bilmiyorlar, ismini bilmeyin. Şefkat Tutaşı. Qaral Siyana, ismin bilmiyorlardan degen bula. Bile, koya barsın. Dürüst. Bu Şefkat Tutaşı degeç, нәрсе дип әйтәсе килә. Минем әнием Шәфкать Туташы. Менә шушы бәйрәм белән 8 март белән чын күңелдән тәбрик итәсем килә. Әтиемнең сеңлесе
шәфкать туташы булып эшли. Барсына да, барлык шәфкать туташларына да зур сәлам, бәйрәмнәр белән аларны. Рәхмәт, Илдар. Менә бит, хөрмәтле дуслар, әлеге җыр шәфкать туташларына багышланыр. Илдарның нәтиҗәдә 10 балл тәбриклигән. Илдарын тәбрикләмәдек тә. Ildarning natijada 0 qoladi. Молодец. Менә мөхтәрәм дуслар, кайбер уенчылар безнең тапшыруга җиңергә киләләр, уйнарга киләләр. Ә менә сез күңелегез белән бүген бәйрәм итергә дип, хатын-кызларны котларга, рәхәтләнеп, җырларга, ял итергә дип килгәнсез. Рәхмәт сезгә шушы мөнәсәбәтегез өчен, җыр сәнгатькә булган ихтирамыгыз өчен. Үзебезнең төп уенчыларыбызга тагын бер котлыкларыбызны җиткерик әле. Без алкышлыйлы сезне. Сезнең белән бик күңелле. Биллаһи. Рәхмәт. Шун бәйрәм хакында. Рәхмәт. Алга барабыз. Икенче өлеш, икенче сорау. Сагынуларга юк чара. Биби Сара. Сара инде бу. Дөрес. Илдар. Биби Сара. Илназны тәбриклибез, егетләр, кызлар. Нәтиҗәдә егетләр шундый җитезләр, тиз арада шылтыраталар да җавапларын да әйтәләр, сөенеп тә өлгерәләр. Нәтиҗәдә 40 балл, дуслар. 40 балл, молодец. Ой, рәхмәт, рәхмәт. Ярар, кайткач нитербез. Әбез җырлыйбыз. Бик батыр җырлыйбыз. Wow.
Şuş uğrunda muhterem dostlar, tapşırığımızın muzikal instrumental ansambline de öz rahmetlerimizni alkışlar yardımıyla bildirgen. Kirillov Nikolay, Marcel Şamsıdinov, Nina Zakirova, rahmet sizge. Necip abi nindigine jır saylavına qaramasdan yigitler sınatmay her birisinde tez arada atıp alalar hem rahatlanıp sızdırıp Үйренебез инде тизгене. sızdırıp jırlıylar. Bu jırda jırlaganda öğrenip bittik. Jırlı gali tapşırığının tüp vazifalarının birisi ul da bulsa sirek yaңғыр ettirgan jırlarını xatirlerimizde yaңartu. Şuşu vazifa üteldi dip sanıyıq. Mene bu jırını bilesiz miken? Qarri gali. Bizge var. Sizge yok. Garmon ol da bizge var. Хатын кыз турындаймы? Bugünkü jırlarga mı Unak kızın көрейм дейсен garmon ol da bizge var. Xатын kız isimi bilen. Bu nişançı kubilete meken bu jırın? Eğitmeyim öyle. Mene biligiz. Mene koy vaqtını şundi tınlıq bulganda tağında көңілгірі әхәт тege bilmeyler. Teşekkürleneyim öyle biraz. Ушымтасына барып жетtik әле иде. Ay, hayırlı kerüzleri. Hoş geldiniz karşın. Gülnazire. Eyde, oyun kuralı bilen. Oyun kuralı bilen. Mine. Senin için Точно шул булды. Мен сразу музыкасын уйнарга иде. Әле мин Tügel cevap. Gülnazire key. Gülnazire tügel cevap. Dürüst kabul ederiz. Gülnazire key bulsa da yarayı. İldar'ın ne kadarlık instrument silkine emmede lakin baş evet kaltıradı. Yegirme bal. Tebrikliyiz neticede 20 bal. Sırtıp koygan bol indi. Tuzanların kavuk koyarı. 20 bal. Mine. Tebrikliyiz cemaat. Bayram bugün işmasan bayram. Yarı yeli sizni soylagan bizni soylarım. Yetkar abinin biyigeni üçün güne de 50 bal verir idim. Biyigeni üçün güne bu sana. Babası bir karşı gibi. Şuları da bizden ikinci iliş ütüp de gitken dostlar. Teşekkür tamam. Sizin bilen bik tüzüte. Sizilmeyde öte. Demek indi parlak mizgil ölüşü İldar'a kelip jitti. İldar, sen de selamlarını yollayalasın. Eydeli, rahimit. Зур рәхмәт үзегезгә шушы тапшырырга чакырганыгыз өчен беренчедән. Рәхмәт. Менә бит мөмкинлек килеп туды үземнең якыннарымны да бәйрәм белән котларга. Иң беренче инде ул яраткан, сөйгән ярыма бәйрәм котлавын җибәрәм. Һәм инде Аллага шөкер 3 кызым өйдә. Аларга бик күп сәламнар бәйрәм белән барсында. Һәм инде барлык хатын-кыз туганнарыма, әниемә, әбиемә, әбекәйләргә барсында бәйрәм белән. Бәхетле булсыннар, сау сәламәт булсыннар. Рәхмәт аларга. Бик зур рәхмәт. Илназның малайларына киленнәр үсә. Менә мәйдан шуны уйлап куйган иде. Может, кыталашып булмасмы икән дип. Амин, амин. Синдә җигет, монда 3 кыз. Передачаны бергә карыйбыз. Миндә 2 малай да 1 кыз. Бирәтләр ике төрле бала
Буларга тиеште бул, конечно. Мына bizning примердан. Үш жігіт, үш қыз дейсіз. Значит, мен ювелир. Ювелир. Бұл енді мастерский. Шаярулар білән біз енді Илдардың бақытын сынайбыз. Үзгәрә диделәр. Балалар үзгәреп тора бит, җөксәгем. Көңіліңе хош келгенін сайла енді. Әйдә, менә Тальян гармонын алыйк әле. Тальян гармон. Бик яхшы. Иң мөһиме 0 түгел. Нәтиҗәдә 30 балл, әйе. Нәтижеде 30 бал. Барлык мизгел. Казан кызы сылуы миркәм, Казан кызы иделдәге акчарлар. Уйнап очкан акчарлактай син барасың, уйнаклапла җилфердәп вак-вак катылар. Уйнап очкан акчарлактай син барасың, уйнаклапла җилфердәп вак-вак катылар. Атлыйсың тиз-тиз генә аякларың, түз генә үкшәләрең без генә, үзәкләрем өзеләлә, әйтсәнә бер сүз генә. Үзе шая, үзе тыйнак, бер сүз әйтсәң кызарала, бер сүз әйтсәң кызара. Кемнәр генә гашык булмас безнең матур кызларга, синең кебек кызларга. Кемнәр генә гашык булмас безнең матур кызларга, синең кебек кызларга. Атлыйсың тиз-тиз генә аякларың, түз генә үкшәләрең без генә, үзәкләрем өзеләлә, әйтсәнә бер сүз генә. Шибәрләр күп безнең илдә, әгәр санап карасаңла, әгәр санап карасаң. Тик шулай да татар кызын, Казан кызын яратамла, иркәм сине яратам. Тик шулай да татар кызын, Казан кызын яратамла, иркәм сине яратам. Атлыйсың тиз-тиз генә аякларың, түз генә үкшәләрең без генә, үзәкләрем өзеләлә, әйтсәнә бер сүз генә. Ay, молодец. Шәп булдыңызлар, шәп. Илдар, әллә синең хәләл җифтең, тормыш шәшәгең Казанныкымы? Кияүгә чыкканда пропискасы Казанныкы иде. Ну, малай пропискага карап ала торган заман. Дөрес, молодец. Шәп булды, Илдар, рәхмәт. Молодцы. Телевизор экраннарынан еш күргән насип булсын үзеңне. Рәхмәт. Біз, дуслар, инде 3-нче өлешкә күчәбез. Әлеге өлештә безнең тип уенчылар видео сорауга җавап эзлиләр. Әлеге видео сюжетларда төшәргә ризалык биргән һәр кешегә без үзебезнең шиксез зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Рәхмәт. Бу язмаларда алар бер нинди әзерлексез, таныш булмаган җырны җырларга тырышачаклар. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Төгәл исеме кирәк бискайларым? Уеннардан югалтмыйча, зихеннәрне чуалтмыйча, 3-нче өлешне башлыйбыз. Видео язмадызлар. Алып, yüreklerke tabası alsızlın. Kaşaktay marşın tuben iyem. Yeklenim sayın kaşamin. Kaşakta başım tuben iyem. Hamdilim tine kaşamin. Bulmadı bit әле бу. Һәм дөньян синнән качан минде. Мин әйтәм, ике өлешне. Качагында башын иеп, синнән качан минде.
Или oşam deyme, или qoşam deyme. Әйдәгез, тагын bir игътибар каттырдыбыз. белән тыңлыйк әле. Барыгыз да беләсез бу җырны. Алып, йөрәккә таба сыңалсызның. Niga senin şoyan ko'zlar bu bit ni Aşın bir kilmege narsa aytalar hali romans bitinde bu. Sırlı ayo tu kutatda sırlı gözler tu. Yok. Niga Güzel yaşarım. Yok. Bağalar. Ayı. Менә теге әйдә барык урманга диләр. Urman kızı. Ярдәм иттем инде Гилназга. Нәрсә кызысың әле дип идәмин точно. Җавдәт. Озатта молодец. Урман кызы тәбриклибез. Гилназ ярдәм итәсе килде. Ай, рахмат. Азат рахмат. Должен буду. Мин әйтәм, 50 балл нәтиҗәдә. 10 бал өчен моның кадәр сөенгән кешене күргән юк. Молодец. Шын күңелдән тәбриклибез. Ай, рахмат. 50 бал. Әйтерсең шын бал диярсең. İlla zıtsın deyip tırışam indi. Kaşırlık işlettim miken min seni. Yok, yigitler. Ol neden koşa almıyorsunuz? Ol neden koşa almıyorsunuz? Birlektirip alsa jibermey demekşi bulasın mı? Yabıştire. Olga taba barabız. Azirkem alfak alfak mine inene. Yetkar abi birinci buldu. Allah nişik soğan. Rire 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 rire. Ayli gülken. Ayy. Kuvenek kınayım. Buna boş işli başladı. Korkuşunun sulayına katır noşar. Aylı gülkeyim. Tügel cevabı üçün Yetkar abiga 10 bal neticede anın 20 bal. Çıksam sakralar
Dostaylarım rəhmət. Ник алынсаларда булдыра торган егетләр инде бүген әйткәнебезчә, инде җәмәгать тапшыруыбызның соңгы сорауы килеп тә җитте. Шуңа күрә игътибарлы булыйк, уен дәртен югалтмыйк. Төп нәтиҗәләргә йогынты ясарга мөмкин әлеге сорау. Илназ өлгеррәк булды. Озга гына. Әллә уен коралы сезгә әүрәтте. Яшьләр шулай өлгер була инде алар. Реакция яхшырак. Ялгышмасам Назлы Гөлкәем булырга тиеш. Назлы Гөлкәем ничә секундтан аңлап алдылар һәм төгәл җавап. Илназ, афәрин. 60 балл. Мин дә беләм бит. Чөнки минем кызым Назлы Гөл исемле. Әйдә бу 10 баллны бирәм Яткар абыйга. Проблемасы без проблем. Ярыймы шулай Нәҗиб абый? Бирде Нәҗиб абый. Рөхсәт. Беренче тапкыр мондай килешү безнең җырда. Бу сиңа түгел кызыңа. Нәтиҗәдә 30 балл Яткар абыйның. Шулай да Илназ, Яткар абый җиңәргә мөмкин. Яткар абыйга 10 балл, мөхтәрәм дуслар, тәбрик нәтиҗәдә 30 балл. Кире дидем. Җегет әйтте. Конечно, дөрес әйтәсез. 30 балл Яткар абый. Тәбриклибез. Әлеге җырыбыз сизелми дә калды. Шундай моңлы да, күңелгә сихәтле дә матур җыр, шулай бит. Яткар абыйның парлак мизгел өлешенә керәбез бугай дип борчылам. Сүз сезгә. Тәбрикләгез әле гүзәл затларны, үзегезнең якыннарыгызны әлеге бәйрәм белән. Әлбәттә инде үземнең якыннарымны, мине белгән хатын-кызларны шушы Мине хөрмәт иткән хатын-кызларны, гомумән барлык хатын-кызларны шушы бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. Сезнең тормышыгыз яхшылык, яктылык, матурлык, мәхәббәт, якыннарыгызның җылысы һәм дә инде аларның ихтибары белән тулып торсын. Бәйрәм белән хатын-кызларыбыз. Рәхмәт. İxtibarınızı ekranğa yöneltiniz Yatkar abay. Tağın var mı ne? İndi bәхетегезне сөйләгез. Мен менә фортепиано яратам. Рояль. Рояль. Вашыйга лезин хорошо. Шулай да 0 булмады.
Yetkar abi ne kadarlık sinedir? İlnaz bak sinema. Şatlığını ortaklaşan bir kol. Kolsuz ha. Rahmet. Kurtal çıksa mena oңайсыз bulur ya. Şulay degen boluguz indi. 40 bal sizning Neticede 40 bal tebrikliyiz Yetkar abini hem әзірләп килгән күчтәнәше белән җырлык әле сәхнәсе үзегезне көтә. Рәхим итегез. Барлык мизгел. Min bitsine hamın yaratan Tavuşımı bılbıllarga min bit uşatan Min de jırlim, min de sayrim sinna koşulub Küngeline kerep konup sayrar kış bulub Zey, tünem masal kışım Zifat alım canım canaşım Zey, tünem masal kışım Zifat alım canım canaşım Min bitsine hamman sağınan Her gün sayın haber küten kitken yağından Fiske düşür hatırlesin birge şoklarımı Eminim kungene başkalarga gözün atmalı Zey, dönem masal kışım Zifat alım canım canaşım Zey, dönem masal kışım Zifat alım canım canaşım Min bitsine kütten hamanda Hatlar yazam, tağın yazam şırtıp badanda Uzim jırlim, uzim yılim, sin de yılıysın Jırlap yılamasan doğaş bəxet görmeysin Zey, dönem masal kışım Zifat alım canım canaşım Zey, dönem masal kışım Zifat alım canım canaşım Zey, dönem masal kışım Zifat alım canım canaşım Zey, dönem masal kışım Zifat alım canaşım Aferin. Jırlap kına kalmadı. Jırны сөйлеп, яшәп күрсәтте дуслар, име? Ул энергетикас. Шундай сөйкемле һәм дә бүгенге көндә бик күп артистларга үрнәк булардай сәхнәдә үз-үзен тоту дип әйтәсем килә минем хөрмәтле дуслар. Kulaklarım kızardı. Татарстанның ат казанган артисты 19 ел буе инде Салават җыр театрында гына хезмәт итүче дип әйтсәк тә дөрес булыр. Яткар Хабибуллин. Менә шулай. Хөрмәт итеп безгә килүегез өчен шиксез зур рәхмәт сезгә. Уеныбызга төп нәтиҗәләр ясар вакытта килеп җитте дуслар. Илназ Бах 50 бал ясы. Алкышлар. Илдар Шәрәпов 30 бал ясы. Яткар Хабибуллинның 40 бал. Тапшыруыбызның җиңүчесе Илназ Бах дуслар. Ой, рәхмәт. Татар җырын югары зәвык белән башкарып, милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән мактау дипломы белән бүләкләнә җиңүчебез. Бу алкышлар сиңа, диплом сиңа. Илназ, әле җиңгәнең бар иде бит әйме җырлык әлдә? Юк, җиңгән юк. Менә бит. Безне искә ала торган булырсың, яме? Бүгенге матур сихри кичә исеңә төшә торган булсын әлеге дипломны күргән саен. Һәммәгезгә дә зур рәхмәт.
Бәйрәм рухы өчен зур рәхмәт сезгә, дусларым. Шулай итеп, мөхтәрәм тамашачылар, бүгенге җыр бәйрәме азагына да якынлашты. Бүгенге чыгарылышыбызны без язның беренче бәйрәме халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан әзерләдек. Әлеге тапшыруыбыз бәйрәмгә тагы да ямь истәр дигән өметтә калабыз. Үзебезнең иҗат төркеме Алинә һәм Азат Кәримовлар исеменнән барыгызны да бәйрәм белән котлыйбыз, хөрмәтле хатын-кызларыбыз. Күңел тынычлыгы, исәнлек, саулык теләп калабыз. Сау булыгыз!